Буада Сабиржан Нәфиқов истәлегенә багышланган традицион шаңғы ярышлары булып узды. Шара быелда Буа якташлыгы җәмгыяте ярдәме белән үткәрелде. Катнашучылар географиясе елдан-ел киңәя. Быел Казан, Яшел Үзән, Чүпрәле, Чистай районнарыннан 100дән артык профессиональ шаңгычы катнашты. Тулырак алдагы язмады. Шаңғы сөючеләрне салкын һава торышы да куркытмаган. Наратлык урманына алар күпләп җыелды. Стартка беренче булып 12 яшькә кадәрге малайлар һәм кызлар чыкты. Алар өчен дистанция 1 километрдан артык иде. Бу дистанциядә пьедесталның беренче баскычында Чүпрәле районы яшь спортчылары урын алды. Занимаюсь лыжами. Шаңғы спорты белән 4 елга якын шөгыльләнәм. Әлеге ярышлар турында тренерыбыз әйтте. Үземне сынап карарга булдым һәм беренче урын алдым. Я занимаюсь лыжами около 4 лет. Шаңгыда 4 ел йөрим. Бүген 2нче урын алдым. Трасса чагыштырмача авыр булды, ләкин мин аны лаеклы үтә алдым. Ярышларда ел сайын катнашучылар да бар. Равил Насибуллин, мәсәлән, быел да традициягә тугры калып, хезмәттәшләре белән шаңгыга баскан. Участвую ежегодно в таких мероприятиях. Мондый спорт чараларында ел сайын катнашырга тырышам. Бүген һава торышы да әйбәт, кәеф тә шәп. Якташыбыз истәлегенә багышланган бу чараның һәр елны оештырылуы сөендерә. Тумышы белән Адав Толымбайдан булган Сабиржан Нәфиқов истәлегенә багышланган традицион шаңгы ярышлары быел инде 10нчы тапкыр үткәрелде. Сабиржан абый үзенең гомерендә бик якты эз калдырды. Бик күп спортсменнар әзерләде. Авылда безнең 7 спорт мастеры шаңгы ярышлары буенча гына аннан үрнәк алган менә шушындый яшьләр, ул заманның яшьләре булдылар. Республика күләмендә инде ил күләмендә әзерләгән батырларны, аларны санап бетергесез. Казандагы якташлык җәмгыятендә районда узучы һәр чарада актив катнаша. Бу юлы да бүләкләр белән кайткан иде. Традицион кышкы шаңгы ярышлары уздырыла. Анда шулай ук Буа якташлык җәмгыятенең призлары биреләчәк. Без призларны бирәбез. Мәктәптә укучы балаларга, кызларга һәм егетләргә birinci, ikinci, üçüncü urunğa üzümüzün prizlerini hem şuraya əzrək kine premiyasını da veririz. Biz buna büyük rahimdir sanırız çünkü yaşlarga, sportqa tartılarga biz buluşarız. Bu yılғы yarışlarda республикабызның төрле районнарыннан 100дән артык шаңгычы катнашты. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда халыкка социаль ярдәм күрсәтү буенча кайгырту дигән яңа сервис эшли башлады. Кушымта ярдәмендә республика халкы социаль ярдәм күрсәтүнең 8 үтемле чарасы турында мәгълүмат ала, шулай ук берничә гади адым белән түләү алу өчен гариза бирелә. Бу елның ахырына кадәр яңа кайгырту сервисында социаль ярдәм чараларының саны 8дән 15кә кадәр артыр дип көтелә. Кушымтаны App Store һәм Google Play кушымталар кибетләрендә табарга була.